Ертеңгі шық тамшыларын ішіп, шешек ата язын Миләүшә. Хуш исләрен аланларға бүркіп, таң җилләре белән сөйләшә. Миләүшәләр үскән аланнарны балачактан сөйдем яраттым. Бу очрашуны мин көтмәгән идем, нигә хисләремне яңарттың? Миләүшәләр, Миләүшәләр. Дуслар, хәлләр ничек? Шәпме әйдәгез минем белән бергәләп. Ертеңгі шық тамшыларын ішіп, шәшек ата язын Миләүшә. Хуш исләрен аланларға бүркіп, таң җилләре белән сөйләшә. Миләүшәләр үскән аланнарны балачактан сөйдем яраттым. Бу очрашуны мин көтмәгән идем, нигә хисләремне яңарттың? Миләүшәләр үскән аланнарны балачактан сөйдем яраттым. Бу очрашуны мин көтмәгән идем, нигә хисләремне яңарттың? Сискәндерде Миләүшәләр исе, яшьлегемә кайтты күңелем. Уйлар кебек кире кайтсын иде минутлар узган гомернең. Миләүшәләр үскән аланнарны балачактан сөйдем яраттым. Бу очрашуны мин көтмәгән идем, нигә хисләремне яңарттың? Миләүшәләр үскән аланнарны балачактан сөйдем яраттым. Бу очрашуны мин көтмәгән идем, нигә хисләремне яңарттың? Миләүшәләр күзең шиңсәләрдә, язын шәшек ата аланнан. Кеше гомере Миләүшәләр түгел, кабатланмый инде яңадан. Миләүшәләр үскән аланнарны балачактан сөйдем яраттым. Бу очрашуны мин көтмәгән идем, нигә хисләремне яңарттың? Миләүшәләр үскән аланнарны балачактан сөйдем яраттым. Бу очрашуны мин көтмәгән идем, нигә хисләремне яңарттың? Бу очрашуны мин көтмәгән идем, нигә хисләремне яңарттың? Нигә хисләремне яңарттың? Бик зур рәхмәт. Бәйрәм белән сезне дуслар барыгызны да. Болат Нигъмәтуллин. Рәхмәт.